Хәерле кич исәнмесез, Яңа ғасыр каналында безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Илдә быелның төп сәяси вакыйгасы президент сайлауы тәмамланды. Россияләрнең 87% Владимир Путин өчен тавыш бирде. Демәк, илебез киләсе 6 елда ул алып барган курс буенча яшәячәк. 2030 елга кадәр яшәешнең кайсы юнәлешләренә игътибар итү кирәклеген без 29 февральдә Владимир Путинның федераль җыенга юлламасында ишеттек. Анда президент өр-яңа ил күләм проектларын игълан итте. Бу гаилә, кадрлар, Россия яшьләре. Бүгенге тапшыруыбызда без аларны тормышка ашыру планы, максатлары турында сөйләшәчәкбез. Студияга килгән кунаклар белән таныштырам. Рима Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Исәнмесез? Исәнмесез. Камил Әсхатулы Ныгаев, Татарстан дәүләт советының бюджет, салым, финанслар комитеты рәисе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Хәерле көн. Хәерле кич, исәнмесез? Алсу Фарис кызы Гатиятуллина, Татарстанның хезмәт, мәшгульлек, халыкны социаль яклау министрлыгының Балтач районы бүлеге җитәкчесе. Исәнмесез, хәерле кичләр. Исәнмесез. Надир Дамирулы, Курамшин, Алабуга районы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары. Исәнмесез. Исәнмесез. Айгөл Азатулы Сабирова, Татарстанның яшьләр эшләре министры урынбасары. Хәерле кичләр. Хәерле кич. Хабир Газизулы Иштирәков, Татарстан ветераннары пенсионерларының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Хәерле кичләр. Исәнмесез? Һәм залда да кунакларыбыз бар. Рәмис Фәнилулы Якупов, Саба аграр көллиеде директоры урынбасары. Исәнмесез? Гакил Гарафетдин улы Камалетдинов, Буа районы Байрак газетасы баш мөхәррире. Хәерле кич. Һәм безгә Балык бистәсеннән күп балалы гаилә, Сибгатовлар гаиләсе килде. Без менә тапшыру барышында әңгәмәләр корырбыз. Тапшыруны башлыйбыз. Хәерле кич. Һәм менә бүген ил президенты федераль җыенга юлламасында әйткән өр-яңа ил күләм проектлар турында сөйләшәчәкбез. Без әйтеп киттек инде бу гаилә, кадрлар, шулай ук Россия яшьләре. Һәм күптән түгел 14 мартта ил хөкүмәтендә бу федераль җыенга юлламада әйтелгән планнар буенча, бурычлар, максатлар буенча зур сөйләшү булды. Менә Риматласын сездән сорыйсы килә. Ничек итеп менә шушы зур, безнең масштаблы, шундый зур илебездә менә шушы әйтелгән бик күп яклы, бик күп бурычларны тормышка ашырырга? Рөхсәт итсәгез, мин дә сайлаулар нәтиҗәсеннән башлап җибәрер идем сүземне. Барыбыз да ул сайлаулар нәтиҗәләре белән тәкъсирләнеп яшибез шушы көннәрдә. Һәм халкыбызга, татарстанлыларга олы рәхмәтләремне җиткерәсем килә инде менә шушы тапшыруда катнашучы буларак. Чынлап та бик позитив булды обстановка. Тыптыныч. Гаиләләре белән, тыптыныч беренчедән, әйе, гаиләләре белән килде халык. Безнең Кукмарада, мин Кукмарада булдым. Ике пар ЗАГСта башта гаиләләрен теркәп, турыдан-туры өйләренә дә кайтмышы, участокка килеп, тавыш бирделәр. Икеләтә бәйрәм безнең өчен дип. Механизмнарга килгәндә инде, чынлап та 29 февральдә юллама яңгырады, 14 мартта Путин хөкүмәт әгъзаларын, федераль хөкүмәт әгъзаларын җыеп, зур киңәшмә уздырды. Һәм анда докладчылар чыккан докладларда докладчыклар барысы да ул икътисад буенча булсынмы, анда Марат Шакирҗанович безнең Хуснуллинмы төзелеш буенча, ул Голиковамы социаль проектлар буенча, калганнар барысы да булдырабыз, эшлибез, эшли башладык инде дип хәбәр иттеләр. Январь-февраль айларында автобус туры уздырган идек, республика буенча йөреп чыктык районнарда халык белән очрашып, һәм күп кенә фикерләр җыйган идек. Менә бу гаилә турында бигрәк тә күп яңгырады фикерләр һәм тәкъдимнәр. Бигрәк тә инде район җитәкчеләре, главалар әйтте. Демография проекты, ил күләм проекты эшли инде ул, акчасы да күп. Ләкин нәрсәдер җитми кебек. Гаиләгә тагын да яңа гаиләләргә ниндидер яңа механизмнар, яңа ярдәмнәр кирәк. Путин бер ике атна да үтмәде, ике өч атна юлламасында әйтә, яңа проект эшлибез ди. Әйтерсең, менә безнең белән булган, безнең сүзләрне ишеткән, менә шул механизм. Ул обратная связь дибез инде русчасы, әмә кире элемтә дисәң, ул кире түгел, туп-туры элемтә дирсең әйткәндә, туп-туры элемтә. Менә депутатларның мөмкинлеге бар халыктан килгән фикерне
Республика һәм федераль җитәкчелеккә җиткерү. Безнең әле төп социаль бурыч бар, ул 30-нчы елга гомер озынлыгын 78 яшькә җиткерү. Безнең Татарстанда бүгенге көндә 75.3. Инде 78-гә җиткергән регионнар бар. Ну, Кавказ инде әлбәттә, безгә әле тырышырга кирәк. Без әле тырышырбыз да. Аннары күп балалы гаиләләргә ярдәм итү, туучылар санын күтәрү, арттыру, ярлылыкны кыскарту, менә шундый ниләр бурычлар куелган һәм алар үстендә эшләргә менә ул формалаша башлады инде ул проектлар. Һәм апрель-май айларында әлбәттә тагын да киңәшмәләр булыр, регионнар белән сөйләшергә кирәк, диде Владимир Владимирович. Нинди тәкъдимнәр кертергә буенча? Әйе, регионнар беренче бит, инде халыктан җыябыз да, регионда туплана, ул безгә нәрсәләр кирәк, нәрсәгә мохтаҗбыз. Аннары федераль үзәккә җиткерәбез, алар анда стратегик планнар бөтенсен бәйләп бергә, менә аның механизмы җиңел генә түгел. 18-нче елда президент итеп сайланган иде Путин, 19-нче елдан эшли башладылар ул ил күләм проектлар. Быел да шулай булырдыр дип уйлыйм инде мин үземчә. Әле алар эш формалашып бетер, тупланырлар ул проектлар. Һәм аннары 25-нче елдан эшли башлаячак дыр дип уйлыйм яңа проектлар. Чөнки 24-нче елда әле безнең булган 14 проектыбыз, ил күләм проектлар, алар дәвам итә, алар финансланган. Һәм менә безнең шушы ил күләм проектлар, әйтелгән ил күләм проектларның кан менә шушы гамәлгә ашыру буенча аның кануни нигезе кирәк бит әле. Моның буенча Бердәм Россия партиясе эш башладымы? Менә нишек? Менә 14 мартта хөкүмәт белән җыелышып сөйләштеләр Владимир Владимирович Путин президент инде мә и 15 мартта икенче көнне шундук безнең җитәкчебез инде Дмитрий Анатольевич Медведев, ул Бердәм Россиянең җитәкчесе беренчедән, икенчедән халык программасы бар бит инде Бердәм Россиянең, шул программа комиссиясе җитәкчесе комиссияны җиде. Һәм анда да шундый бик көчле сөйләшү булды. Ил күләм проектлар һәм дәүләт программаларын эшләүдә партия катнашуы турында сүз булды. Һәм анда яңа тәкъдимнәр дә кирәк, яңа законнар да кабул итәргә кирәк, кайбер законнарны үзгәртергә кирәк. Безнең инде бу депутатлар, дәүләт думасында депутатлар аша эшли торган эшләр. Менә мәгълүм булганча, бу халык программасы Бердәм Россиянең бит инде 21-нче елда сайлау алдыннан, Дәүләт Думасына сайлау алдыннан барлыкка килгән иде. Ул сайлау программасы һәрбер партияны эшли. Ләкин менә ишеткәнегез бармы, башка берәр партияның программасы ничек тормышка ашырылганын беркемдә дә юк ул. Аны кабул итәләр дә, онытып та җибәрәләр аннары, аннары халыкка әле сөйләргә дә онталар, нәрсәләр эшләнде. Бу чиракта инде безнең Бердәм Россия партиясе үзгәртеп тора, тормыш үзгәрә, дөньялар үзгәрә, 100-гә якын үзгәрешләр әзерләнгән ул халык программада кертеләчәк һәм әлбәттә партия катнаша бу эштә. Менә аны аерып та булмый. Башта халыктан җыелган фикерләр юлламага тәкъдим ителде. Аннары юлламада яңгырагач, без аны яңадан эшкә алабыз. Өстәмәләр димәк, эшләр өстәбрәк. Эшлибез. Сез ничек уйлыйсыз, Хәмлет Хатич? Районнарга ничек ярдәм итте ил күләм проектлар? Менә бер ике сүз сайлау турында әйтим инде, менә безнең тормышта күп сайлаулар булды инде безнең гомердә. Әмма без Татарстан гомер-гомергә сайлауларда актив катнашып, бердәм катнашадык. Без алдынгы анда да сайлау буенча ну бу хәтле активлыкны, бу хәтле бердәмне чыннан да менә бездә күргән юк ие. Тоже Рима. Сайлауга йөрмәгән кешеләр килде диделәр. Менә Балташта булдым мин чыннан да. Менә свидетель, менә анда жүрмәгән кешеләр дә килде сайлау ашына шуклыган. Семьялар белән шул хәтле матур итте сайлау, шок катырлык булды. Чыннан да менә ансаң алат әйтәм Татарстан гел алдынгы Россия бөтенләй барса да бит яхшы катнашты сайлауларда чыннан да. Менә Россия халкы гел теге авырлыкларда бердәмлек була бит аның сугыш вакытында нидә менә ул күрсәтте инде безнең бердәм икән Россия халкының. Хәзер проектларга күчәбез. Менә бу проектлар, ил күләм проектлар аңгыша безнең Татарстанда ул программалар күп. Без аны элек инде президент программалар дип атыйдырык. Аннан соң рәис исемен биргәч Рөстәм Нуралишка рәис программасы дибез. Һәм менә бу ил күләм проектлар анага кушылды да хәзер кушылып, ул безнең шушы Татарстанның программаларын тагын да өстәде һәм
küçlere gitti şundan da. Finans mümkünlükler açtı. Açtı şundan da ki büyük kup mümkünler açtı hem. Mine uzun ihtimal ettiğiniz sonra bir 10 nişe yılını alsağız da 14 yılını alsağız. Nişik rayon özellikleri, avullar, nişik şehirler uzun uzun kurup durasın. Bu ilk ulan projekler, şuşa prezident programı nişik buluşkanın. Şundan da bir kup mütçülür. Min bir nişe sifirin aytem. Mine şimdiki ilk ulan projeklerini alğandağına bizim Tataristan 13 ilk ulan projekte katnaşkanına sonra 5 yılda. 181 milyar akşa tılgan şunlarsın 50 milyardı Respublikanıkı. 1480 obyekt tüzülüp remontlanğan. Men sanap turmayman da qoya mitpunkt, qoya mektep. Bultır gana 2023 yılını Tataristan'da meşru programlar barsın birgen etkende indi 44 Respublikası programması 7 50 kulan proyekt 5 devlet proyektları 126 milyar sumğa 4143 obyekt remontlanğan tüzülgen. Kurup turasın lüboy avuğa barız, lüboy rayonğa barız, mitpunktlar, mektepler, parklar, yollar, ne istegene yok. Balnislarda katı, tomografi var bit neyim? Onlarga kazanğa barıp uşırt turalar, rayon özeklerinde mi? Baltaş da bar, Ispas da bar, türlü, Yutaz, türlü, daha kişkene rayonlarda, daha şunday tomografilerde koyalar. Eğitmeyemanda FGD'sların, UZI'ların, bütün nese u bitmiş uşu. Kişinin yaşayı uzunluğun arttırığa varsa işlerine bitin. Şimdi da. Mine Alabuğa rayonu başkarma komiteti jitekşisi Uran Basarı, bizden Nadir Damirovic, bizden studiyede. Mine Alabuğa rayonuna kilsek, bir rayon kuleminde olsak, mine nindi uzgarışlar buldu? Alabuğa rayonu degende, sıngı yılda, 2023 yılda, 1 milyardka yakın akşa kildi. Şul akşağa ilk kulem proyektları, meselen, selametlik, Мәгариф, мәдәният һәм башкалар шул ilk күләм проектларга акча килде, бик яхшы ремонтлар да, биналар төзелде. Һәм инде безнең районга әйткәндә, мәсәлән, соңгы ел 10 ел эчендә безнең күп балалы гаиләләр 2 тапкыр үскән. Мәсәлән, саны, әйе, шул сан үскән. Мәсәлән, 650 гаилә әйткәндә, 10 ел элек, хәзерге вакытта 1314 күп балалы гаилә безнең районда. Һәм инде нәрсәне күрәбез, шартлар тудырыла. Һәм инде шул проектлар өчен безнең рәисебезгә дә, безнең Россия президентына бик зур сүзләре рәхмәт әйтәсе килә. Безнең Başlık isiminden de, bizim halk isiminden de. Çünkü biz şu rezultatlarını kürebiz. Onlarını kürebi yaşayabiz. Hem de özü bizim kileşeğimiz yakışı bulup, şundayı vakitte yaşayabiz. Hem de oğa taba da şu proyektler, yani öyle kürebiz. Yana il külem proyektlerde tudur, işlep gitti. Ümitlenebiz de. Hem de oğa taba da barısı yakışı. Biz Alabuğada da uzdırdık ol şıraşılarına avtobus turu bilen. Halık indi bitire kurmasınlar indi ol ilk ulan proyektlarına işlesinler indi finansları bulatırsın. Çınap tabi faydasını kure halık. Әйе, менә гаилә ilk үлем проекты дигәндә, без моңарчы демография ilk үлем проекты бар иде. Ә гаилә аның дәвамы булыр дип ышанабыз. Һәм безнең ана капиталы бар, әти капиталы да бар, менә ипотека алган гаиләләр өчен. Аннан соң тагын бердәм пособие бар дип әйтәбез бит инде. Аннан соң гаилә ипотекасының срогы арттырылды. Һәм менә шушы чаралар, ярдәм чаралары безнең республикада гомумән күп балалы гаиләләр санын арттыруга ярдәм иттеме, Асфаритина? 5-10 ел белән караганда ничек? Әйе, шуннан да әйтергә кирәк. 10 ел эчендә безнең күп балалы гаиләләр саны 2 кат артты. Ул безнең районда да сизелде. Бүгенге көндә менә бездә 502 гаилә 3 балалы, 26 Гаилә әле безнең 5 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләр бар. 4 баланы, 4-нче баланы бик күп гаиләләр алып кайта. Безнең менә бүгенге көндә 72 шундый гаилә бар үзе безнең районда гына да. Һәм әйтергә кирәк, менә шушы безнең илнең кеше ул бит инде безнең гаиләләрдән тора. Безнең халыктан, безнең гаиләләр көч бердәм булуы ул менә безнең илне дә көчәйтә. Шуңа күрә гаиләләрнең татулыгын сакларга, аларга ярдәм итәргә, аларга булышырга безнең хөкүмәт бик тырыша. Һәм халыганы бик әйбәт аңлый.
Maddi yardımlar şunlap da bir kup buldu. Bir kup türlü kanunlar, normativni aktlar küşüne kirdi. Hem okşabilen indi biz yaş gailelerini mine olar için bir zor yardım indi ol. Okşalata yardımlar. No, minim eytesi kile indi okşada üç tügül. Eli bir tulbağlarına ayakka bastırığa kış girek. Minan indi соңғы тапшыруда да айтқаным бар еді. Барыбір біздің бүгінгі күнде әтенелер, оңнылар өздерінің бұрышларын балаларға қората, һәм шынап та матур итеп дұрыс тәрбие беріп өстергә тырышалар балаларына. Оқша белән генә дұрыс тәрбие беріп болмай. Демек, бұл үстеме ярдәм бұл. Үстеме ярдәм, еге, үстеме ярдәм, һәм ул ярдәмнәр бик күп. Mine bizden sosyal yoklu bulgide oşada bir kup kine yardımlar o bala nadiçatlarga jirtken için kompensasyonlar da vaktinde tülene imma kıyma şul bir koşan da bizden sınğa kalınıp tülenmi yardımlar bütün isi vaktinde minutunda debeytirge kerek hem bizden kışı ona indi halıq yelendi indi bir güne gün güne Bırçılığa başlıyorlar, nişlep kilmeden bizden yerdem deyip şoltrata başlıyorlar. Biz indi anlatabız. O yaxırına xatlıkı tesel edip, Elihan'ın vaxtı var deyip. Şuna kureyim de, mine, onda yerdemlerden vaxtında kilip duruğu da, o bir eybet. Hey, rahmet. Mine... Mine üstep gidesim kile. Eli problemler de bir kubit. Mine min kubmarada kubtan tügel halk kabul ettim indi priyom nasileniye. Üç aile kildi, beş balalı üç aile. Üç ailesinde de problemi durak meselesi. O programlar bir kırıngına bara. O federal programlarını, mine, niçik tıralarını tizletirge gerek. Mine, bu turuna da bizim uçraşularda da bir kub buldu. Təqdimler, hem biz o təqdimlerini elbette özü bizden deputatlarga da hem parti... Ansı bilen kereşem, şundan da balalar usi bite o programı. Bir kırıngı bara. Şirat barıp jitkence balalar usi bite. Mine, Tuabı kız balalarını de biz indi. Onlar miğe kilip aydı, birisi miğe aydı. Uzi kız aydı kız bit bala tabırga bizge. Hazır biz kaya yaşayık indi de. Nişerge bilmezsin müne şundu şurak bata. Bu uşlay fatır birlüğü turunda söz barama. Nindi programı turunda? İpoteka, bu uşlayı da baranın. Onları, bu beş bala hem ondan ortakırak balalar için ayırım programı ayırım var. Ayırım şirat baralar için. Ayyem. Şunun turunda söz bara. Ayyem, ul bir ekritin bara. Siksenge yigirme degen programlar baranda. Türlü programlar var. Bula indi ipotekalarga. Льготный ипотекаларга ансын айында шират юк, пожалуйста, мөмкинлек бар. Ансын айында біздің әтиәнеде эшли икән, шыннан да тырышалар, һәм андай төлеу мөмкинчелекләре бар аларның. Әйе, менә төбәкләрдә дә ярдәм булуы турында үз юлламасында президент Владимир Путин әйтеп киткән иде, әйдәк юлламаның шушы өлешен тыңлап карыйк. Российские регионы в дополнение к федеральным программам реализует свои меры поддержки семьи с детьми. Я хочу прежде всего поблагодарить коллег за эту работу и предлагаю дополнительно помочь субъектной федерации, где уровень рождаемости ниже среднероссийского. Это особенно важно для центральной России и северо-запада. Вот в 2022 году в 39 регионах суммарный коэффициент рождаемости был ниже среднероссийского. До конца 2030 года направим таким регионам не менее 75 миллиардов рублей, чтобы они могли нарастить свои программы поддержки семей. Бу 39 төбәккә безнең Татарстан керәм икән, бездә теге уртача демография күрсәткече ничек? Безнең демография күрсәткечләр әйбәт, Аллага шөкер. Шуңа күрә инде бу инде бүтән регионнарга кагыла торган. Бездә Аллага шөкер, ие. Күп балалы гаилә дигән удостоверениене без инде көндәлек биреп торабыз. Килеп торалар гаиләләр, Аллага шөкер. Менә гаиләләр, күп балалы гаиләләр турында сөйләгәндә, президент әйтте, менә шушы мохтаҗлык күрсәткечен кимитү турында. Ул Россия буенча 13 миллиард миллион ярым кешегә җитә дип әйтте. Алар арасында күп балалы гаиләләр дә күп дип әйтте ул һәм аны кимитү йөзеннән безнең социаль контракт программасы бар. Һәм менә осы фаризны әйтсәгез иде, социаль контракт ул нинди программа? Гомумән ничек файдаланып була аңардан? Ия, социаль контракт программасы ул инде безнең ул килешү. Социаль яклау бүлеге һәм безгә мөрәҗәгать иткән кеше
келешу түзейбіз. Хәм аның түп мақсаты ішке орнашу, яки өз ішіңні бұлдыру, хәм мен шушы өзіңнің ғойля кірімін орттырып, мен шушы мұқтажылықтан шығу. Ғойля кіріме ортып, сен енді матур етіп, яшап кетірге тиеш бір тапқыр, мен шушы ғойляның, ғойляге қората өз ердем олғаннан соң. Мен біздің 2023 жылда республикада 5303 социаль контракт түзілген, шуның 93% біздің, мен именно направлениесі шушы өзінің ішін бұлдыру. Хәм, біздің трудоустройство деген, мен шушы ішке орнашу, біздің райондағына да бік көп кішілер, біре біз аны тақдим етебіз кімлерге ең бірінші ширатта. Еге бүгінгі күнде ішсіз қалған кіші бізге мәрежағат ете. Еке енді мен әлігіні армиядан қойтқан жігітлер келе, әлігіні оқу бітірген студентларға тақдим етебіз, ішке орнашқанша бізге келегіз деп. Шынки біз енді социаль контракт түзейбіз де, олар ішке орнашқаннан соң бізден үстеме өзінің қызмет хақында ола. Яңадан біздің арқылы әлі ердемде ола. Міне бүгінгі күнде ол ердем сумасы 4 ай бойы олар алалар бізден. Ой сайын 14317 сум ақша. Шуңа көре біз енді қатқат айтабыз, ішке орнашқанша бізге келегіз әлі деп. Яңадан екінші түрі аның өз ішіңні бұлдыру. Самозанятый, яки индивидуаль предприниматель болу. Мәшхүлік, өз мәшхүлігін ашу үшін біздің тарафтан беріле 350 мың сум. Бұл ақшаға бизнес план түзі, ең бірінші кіші бизнес план түзі. Шул бизнес планы комиссияға кетіре. Хәр бір районда, исполком қоршында ведомство ара комиссиялар бұлдырылды шушы социаль контракт түзу бойынша. Хәм шунда шушы бизнес планлар қорала, текшіріле. Шынки түрлі кішілер бар, міне суммасы кішкене түгіл. Оқша олым деп кіне де келген кішілер бар бүгінгі күнде. Біз енді аларына қотқат кесетебіз. Текшіруі бар, оқшаны олдым да, отчет бердім де түгіл. Әлі аның артынан 3 жыл бойы әлі текшіру бара. Біз күзетебіз, бұл ақшаның тұтылышы нешік болды. Шыннан да шушы ғойляның тұрмышы өзгерді мекен, шыннан да файдаға болды мекен. Ақшасын алып, ішін болдыр алмаған кішілер бар ма? Шулайда. Міне шушы комиссияның мақсаты шулынданың онды кішілеріні болдырмасқа. Еге, шуңа көре біздің білгішілер, олар ердем етелер. Бұйылдан әлі өзгеріш тәкірді, міне бизнес план біленгіне түгіл, әлі ол планын көтеріп келгешті, әлі ол тестированиелі да ұза ол кіші электрон рәуіште, ол енді бүтін Россия бойынша шындай закон кірді. Шуңа көре тестирование ұзмаған кішіге әлі біз яңадан ұқу тәқдим етебіз, ұқып қарағыз әлі, бәлкі шыннан соң сіздің біліміңіз артыр, һәм сіз шыннан да ішіңізді жақсартып кетерсіз деп енді. Шыннан соң ғана әлі социал контракт түзейбіз. Міне биылдан шындай өзгеріс болды. Бик жауаптылы, шул уақытта жауаптылығы көп, әйе, шул уақытта мүмкіндік те бу. Әйдегіз, міне қазір Қазанда да біз шындай социал келешу, дәулет білен социал келешу түзіп, өз халын жақсартқан кішілерін іздеп таптық. Репортаж қораға тағдым етем. Қазаннан Ринат Нуров йорт үшін жиһаз ясый, мұның үшін машина гаражын өзгертіп құрған. Өз ішін башлап жіберерге дәулет программасы ярдәм итә. Ол социаль келешу түзей һәм 350 мең сум акча ала. Акчаны жиһазлар һәм материал сатып алуға тота. Үзгәрде эшләрем инде һәм мин идә эшлим үзем. Баланы школда мәктәпкә илтәм, алып кайтам и успеваю и эшләргә дә успеваю, шул, как говорится, меня очень яхшы резамин, соц контракт инде зур эш миңа булышты. Ринат 7 яшьлек улын үзе генә үстерә, социаль килешү матди хәлен яхшыртырга ярдәм иткән. Элек әтисе яман шыш белән авырганда эштән китеп аны карарга туры килә. Даруга бик күп акча тота идем ди. Хәзер ул үзенә үзе хуҗа. Биектаудан Алмаз Гыймадиев социаль килешүне май аенда төзегән. Бу исә яңа мөмкинлек ача. Алмаз мәҗлесләр алып бара. Элек тулы куәткә эшләү өчен музыка җиһазлары булмаган. Мин шушы шигырь белән шөгыльләнергә тели идем, ләкин инде ничектер кичкенә генә мөмкинлекләр җитеп бетмидер. Һәм менә как раз шушы соц контракт ярдәмендә үземнең планнарымны тормышка ашырырлык оборудованиелар алып һәм инде үземнең күңелемә якын эш белән шөгыльләнәм.
Социаль келешу демография ил күлем проекты бойынша тезеле хәм дәүләт ярдәменең яңа формасы булып тора. Ул кешене эш белән тәэмин итү, укыту, үз эшен ачу өчен каралган. Үз эшен башлап җибәрүчеләргә 350 мең сум бирелә. Шәхси хуҗалык алып баручыларга 200 мең сумга кадәр. Ләкин кирем яшәү минимумыннан артмаска тиеш. Узган ел республикада 5 меңнән артык социаль келешу төзелгән. Социаль келешу программасына алга таба да зур игътибар биреләчәк. Моның өчен Россия бюджетыннан 100 миллиард сум акча бүленәчәк. Менә гаиләләр өчен шундый мөмкинлек, чыннан да бу күп балалы гаиләләрнең мөмкинчелеген арттыру, гаилә хәлен уңайлату өчен уйлап табылган программа. Безнең менә гаилә ил күләм проекты турында сөйләгәндә, чыннан да ул менә күбрәк гаиләләр, күп балалы гаиләләр күбрәк булсын өчен дип аның максаты шундый. Менә бүген без студиябезгә Балык бистәсеннән күп балалы Сибгатовлар гаиләсе, алар 4 малай, 4 ул үстерәләр. Һәм минем әйтәсем килә 2021 елда ел гаиләсе бөтен Россия конкурсында алар Татарстан данын яклап чыгыш ясаганнар. Исәнмесез? Үзегез белән таныштырсагыз иде. Хәерле көннәр. Без Сибгатовлар гаиләсе. Минем иптәшем Айдар. Минем исемем Эльмира. Безнең бүгенге көндә менә шундый матур малайлар үсеп үстерәбез. Саналы. Әйе. Бүгенге көндә әйтәсем килә үзе безнең урында инде үзебезчә әйтсәк, социаль ярдәм ягыннан булган чаралар безгә бик тә кагылышлы. Без бүген балалар бакчасын алсак, мәсәлән, бәясе төшүе безнең өчен бик зур. Бик зур роль уйнаган. Бик зур ярдәм итә. Әйе, бик ярдәм итә һәм без зур итеп сулап алдык ул вакытта. Чөнки безнең 3-нче малай тугач, Даниярыбыз тугач, безгә күп балалы гаилә статусына ия булдык. Балалар башлангычта укый, мәктәптә укыйлар. Без бүген аларның иртәнге ашлары бушка. Безнең өчен ул бик сизелә, акча ягыннан караганда. Аннары 6 яшькә хәтлек балаларга дару чаралары бушка субсидия бирелде. Аннары ел дәверендә башлангыч мәктәптә юл йөрү чаралары, әлбәттә, әйе, аларда безнең өчен, без аны дөрес әйттегез, алар вакытында, үз вакытында безнең субсидия карталарына килә, без аңа бик сөенәбез. Әлбәттә, без аңа гына яшәп булмый, шулай дөрес бит инде. Ул безнең өчен бик зур тәргеш һәм терәк булып тора. Безнең турында безнең дәүләтебез, безнең рәисебез уйлый дигән сүз безнең өчен ул бик зур поддержка дип әйтим инде. Нинди тагын чаралар безне кагылды? Материаль, материнский капитал. Әйе, аналар капиталы. Әйе, без матур гына йортка күчендек ул вакытта. Үзе юк, сатып алдык. Әзер йортны сатып алдык. Әлбәттә, без ишеттек әти капиталы турында да. Но бүгенге көндә әле аның белән кулланмадык. Безнең ипотека бер юк. Без бурычлы сәсетчебез, без шуңа сөенәбез. Бу социаль чаралар безнең өчен бик зур терәк булды. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә, нинди чаралар бар. Әлбәттә, коммуналь хезмәт. Тан килгән менә бу безнең услугалар дип әйтим инде, алар уже 30%-ка ташлама белән килә. Әйе, безнең өчен ул да бик файда, бик зур файда. Менә бүгенге көндә яшь гаиләләр минем белән килешерләр дип уйлыйм. Әмма дә ләкин бер менә шундый юанышым дип әйтим. Әйе, бер предложением бар. Безнең 3-4 бала тугач, без машинабызга сыймый башладык. Шулай. Без 6 кеше гаиләдә. Әйе, без аны нишләптер уйламадык баштан. Без ремонтлар ясап, балага бүлмәләр әзерләп, шундый бик сөенеп көттек малайыбызны. Әмма дә ләкин нишләптер менә шул якка бераз уйлап калмаган. Шуңа күрә бик кызганыч, шәһәргә китсәк, нидер зур юлларга чыкканда кемнедер калдырырга туры килә. Әйе, ул безнең өчен бик кызганыч, бик
бик кызганыш инде. Балаларны шәлеп калдырабыз. Шуңа күрә менә бу шул ширакта булган, бәлки шул направлениедә бераз транспорт ягыннан ничектер булышу. Бәлки ул темасы. Демәк, эштән дә күбрәк баласы булган гаиләләр өчен транспорт өчен нинди дә булса ярдәм кирәк. Булыр иде, әйдә булыр. Беренче көннән үк роддомнан кайту безнең өчен бик зур проблема килеп чыкты. Ничек, әйе, балаларны кем белән калдыру? Шулай. Чөнки балаларны әбиләребез безнең хәзер бик яш, алар картаймый, аларның үз тормышлары бар, алар эшлиләр шулай бит. Шуңа күрә урынлы машина кирәк инде просто. Әйе, менә шундый бераз, әйе, бәлки тәргеш нидер булышу хөкүмәт ягыннан булса, бик әйбәт булыр иде. Алай тәгәрнең амин дигән нигә турып исә, Аллаһ. Әйе, менә бу без хәзер Урал районында можно. Гаилә ил күләм проекты кысаларында бәлки менә шушындый ярдәм дә килеп чыгар әле дип. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Без гомер узунлыгына күчәбез. Менә Алсфарисын сез әйтеп киттегез, гомер узунлыгы турында. Шуннан да актив һәм озын гомер ил күләм проекты бар безнең демография ил күләм проекты өчен дә шундый программа бар иде. Татарстанда ул ничек эшли һәм Риматласын әйтеп китте. Бездә Татарстанда 75 яш ярым. Нинди мөмкинчелекләр безнең өлкән буын кешеләр өчен? Әйе, безнең инде демография проекты 2019 елдан бирле эшлибез бит инде шушы проект кысаларында. Һәм долгожительләр безнең Татарстанда бүгенге көндә 100 яшьтән артык 229 кеше яши бүгенге көндә, Аллага шөкер. Шуның икесе әле безнең районда да бар дип әйтәсез килә. Социаль хезмәткәрләр безнең игә барып социаль хезмәт күрсәтәләр бит инде. Но алар менә шушы демография проекты кысаларында икенче төрлерәк юнәлештә эшли башладылар. Чөнки алар шушы әби-бабайларга идән җуып ашау гына әзерләмиләр. Алар инде хәзер дөрес итеп аларның яшәү яшьләрен арттыру буенча бик каты эшлиләр. Бу инде ашатуны да дөрес итеп ашату. Нәрсә файдалырак шуны карыйлар. Яңадан төрле зарядка да үткәртәләр. Урамга алып чыгып саф һаваны да сулаталар. Төрле массажларды ясаталар. Һәм яңадан менә безнең Татарстанда 43 специальный транспорт машиналары алынды. 65 яшьтән югары өлкәннәрне без бит инде йөртәбез. График буенча больницага, диспансеризацияга. Һәм аның тоже файдасы бик зур булды, чөнки менә ашыгыч операция кирәк кешеләр ашыкланды. Аларга кисәк кенә менә ярдәм күрсәтелде инде. Яңадан нинди дә булса авыртулар ашыкланды. Яңадан бар сиделка проекты. Урын өстендә ятучыларга сиделкалар билгеләнде. Һәм ул ярдәм бушлай. Сиделкаларга безнең хөкүмәт түли. Шуңа күрә бу тоже бик зур ярдәм булды. Бигрәк тә менә шурында балалары эштә, карарга кешеләре юк. Менә сиделка ул инде көне буе ярдәм күрсәтеп тора торган кеше. 4 сәгать, тиме? 4 сәгать дигәндә. Әйе, атнага 28 сәгать чыга безнең сиделкалар. Яңадан школа ухода дигән мәктәп эшли һәрбер районда дип әйтсәк тә була. Менә бездә мәсәлән бик актив эшли безнең без медработникларны чакырабыз, медсестралар, үзе безнең медсестрада бар, больницадан да медсестра килә һәм без менә шушы урын өстендә ятучыларга ничек дөрес итеп ярдәм итәргә, ничек җуындырырга, ничек ашатырга дөрес итереп, менә шушындый өйрәтүләр алып барабыз. Бүген безнең студиябездә Татарстанда ветераннарның төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хабир Газиз улы Иштирәков. Менә һәркемнең дә чыннан да сәламәт булып, картаясы, олыгаясы килә. Шуңа күрә менә энергиялы булып яшисе килә дип әйтер идем мин. Моңа ничек ирешергә? Әлбәттә, һәр беребез бу тормышта тормышны матур итеп уздырасы килә. Нинди генә яшкә карамастан, ә инде олыгая башлагач, бәхетле картлыкта яшисе килә. Әгәр дә инде кеше үзенең балаларына, оныкларына кирәклеген сизеп әйеме, җәмгыятькә кирәклеген сизеп, өзінің яратқа үші білен шығыланып ешесе, ол белгілі қатылыққа берішмей ешек. Әйінде қатылыққа берішмей деген сіз бітәлі ол
divanda yatıp kana pensiyaga çıkkaçtan yaşını kartlıkını tutkulatıp kalıp bulmay. O özünün objektif bitinde bar objektif yakları bar özünün ayımı. Şunun için kişi özünün fizik yaktan da zihin yağından da öz üstünde işlerge deyir. Bunun için spor boyunca da Uzistan sanatlar boyunca da, balalar arasında işler boyunca da bizden ülkeler için Respublikada alamet gerek, belki aşartlar tutulurken. Mena bir köp regionlarda jürgü türküler eser boyunca men birisinde kimsede vetesim kelmey. Mena bizden dege aşartlar ayımı vıgıtlı etlişeyiz, sürüşeyiz sen. Faydalı revüştemine ayrılıp duralar. Birgeli mena bizden bu bir köp distelegen proyektler arasında işleyiz indi. İng yaxşı bizim yardımçılar kanyışınalar, ing birinci hükümet, hem bizim prezidentimiz, yani prezident olarak sayladım, Rüstem Nurali Minihanov. Bir proyekt kadar atkaz yok, karşılık yok. Ne be Ali Gali Balkış Festivali'nin. Eyim, siz sağ olun, turunda söyleyende, min rejissörümüzna eytesim ki, bizim ekranga versin, eyde o bizim mında kışkına gine film var, Balkış turunda. Siz üzeriniz devam ediniz. Bu festivalini biz bu 5-ci martda Arşa rayonunda barıb durğan Zanal Çagabalı konserti bu. 5 rayon qatnaşamında yeme. Ana bizim artistlarımız, Rusiyan artistlarımız, bunda professionallar yok. Onlar kimdir okuşu bulup işlegen, kimdir traktorist bulup işlegen, kimdir anda vrach bulup işlegen, zavutta işlegen. Ana onlar indi özlerinin hönerlerini kürsetediler. 12-ci yılda başlaganda barlığı biz 3000 yarım kişi qatnaştı. Şunağa biz bir kuandık. Mine hazır, bir yılda 8. sekizinci festivalde 22 mingden artık kişi katnaşsa bir yılda. Nindi? Her bir rayonda sizin bülükşeler işi mi? 55 bizim administratif rayona karaganda bizim bülükşeler, adliyeler köbrek. 55 bizim varlığı. Şolay Kazan'da 7, Şolay'da 3, şunun arkasında bizim köbrek. 2000'e yakın birinci yıl işmalar işli bizim. Zavutlarda, ayımı, avullarda şeyler var, işmalarda şeyler var. Ne şuşa bizim başta gittiğinde bizim halkının, Respublikanın halkının üçten beri bizim ülkenler başta. Ne ülkenlerinin gözürlerin isepke alıp bu ilk ulan proyektin tağın ne işe gitip nıgıtıp olur idi? Üstürüp olur idi? Ne şey ulusuz? Ну, негіз бар. Мына біздің Владимир Владимирович Путинді өзінің еліміздің айтып өтті, актив хам ұзын ғұмыр деген проект тұрында. Бұл яңа идея түгел. Біздің өзі осыда айтып өзді, біздің ұзын ғұмыр деген активін долғалы етейін дұлай еме. Деген программа, біздің федерал программа өзі неше айылдардан бері шылап келе. Оның түп негізі шуша. Мұнда просто жеңсіз ғанып шығарғана керек. Мына біздің ішлевлер, біздің ұйшмаларын ішлевлер біріншіден социалия құлағы ұйшмалар білен. Біріншіден бік тұғыз үлін тәрішілейбіз біз. Дәулет сәветін білен бік тұғыз үлін тәрішілейбіз. Мына шулық фестивалда біздің оргкомитетінің рейсі Фарид Хайрулла Мұхаммадшин. Дәулет сәвет председателі ме? Біздің бітәлі тағы орындарда қазір менің қатерімде 12-ші жылда башлағанда Балқыш фестивалін бір күн қалмайды. Постоянно кіші келеді, особенно Қазаннан келеді жалы білен. Юқ, бізге репетиция ясырақ орындар юқ деп келеді Қазаннан. 16-шы жылда міне бұл «Жизнь люб» деген бар бітәлі, тұрмышқа бағышық проекті, ол муниципал проект ол. Біздің бағышық тәрекші болдан арған, мен әлі бір кімді ұялмайшы айта алам. Міне шынан сен ол бағы көрділер, халықтың халық ол бет бізге айту көл, оларға келділер халық. Әйімен исполнитл органлары келділер. Шынан үшін міне көп мәр ремонтлар жасалды клубларға, яңа клубларды дворецлар түзілділер әйімі. Міне шушы бірге, тығыз үлімтеде республика органлар білен бірге, власть органлар білен әйімі, башқа ұйшмалар білен бірге, біздің бүтін проектларын да ала қойған біздің жауаплы ішлеріміздің де бар, сонда оңша башқаруға бола. Міне біздің тағын бір, біздің үлкендеріміз бітәлі ол мирасымызды, ғұрып-ғадетлерін сақтаушылар да. Мына біз үшінші жыл мәртебе үшінші тап құрғыздырамыз. Ветеринар ижад деген конкурс ұйыстырамыз. 10 мың өз қолдары бен ішлеген ішлерін тапсырдылар конкурсқа.
Bilip qarağız, oylap qarağız. Mən şundan da aktivlik o ömür uzunluğuna yığıntı yosay. Çünkü sen özünün kerekliğini tuyasın, neşiktir gürlep yaşaysın şundan. Hazır devam etesim kile, mənə şuşa kadrlar ilk ulan proyekta boyunca sileşuna. Ol mənə məktəbdən başlap, predpriyetilerge qadar, biznen yaş boğunga, predpriyetilerge işke kilgenşi, olarga mənə şunday uzlərin topup, olarga kariyerların tüzürge buluşluq itu. Mənə o talantlı yaşlarını kürüp alıp, həm şuşa yöneliş boyunca inşalarına jiberip öz işlerinin ustalara itü. Hemen bugün şunday problemi var. Bizden yaş bilgiçler, predpriyetilerge kilgeç, onlar hali əzirliksiz deyigen sözlerde iştiler. Hemen onların tağın üstüme okutırga kerek. Hali bu ilk ulan proyekt eğer öz kişine kirse, işli başlasa, mınday problemi bitirme. Neşi uleysiz, Kamilis Xaç? Şundan da mən size etkiler şimdi Putin'in yollamasının başta uzun televizyondan xarab etirdim miydi? Hem hele bugün tağım bir kat xarab çıxdım, ne, dakladım Putin'in xin. Mənə bu, Vladimir Putin xoğulab alğan şuşu kadrlar boyunca ne, nas proyekt indi, varsa Sovetlar Sayızı axtında bar yol, varsa mənə etkiler rimatlasını. Bizim məktəbdə, min avul məktəbində de okudum, 5-6 klasında Qazıl məktəbində okudum, 113 məktəbdə. Bizim mektepte уже балашақтан уже 4-5 класстан жайкынап шағалары бақшаға уже нешек бәрәңге отырдыға, нешек суған отырдыға, нешек не отырдыға, анасын ұлағай башлағаш колхоз қырланап шағалары бәрәңге жерге суған тігісі мінсі һәм шулай фирмалар алып жүрелері һәм менә мин мектепте алдым тракторға права удостоверение ауыл мектебінен де тракторға оқып шығарық обязательно шәһәр мектебінен машиналарға автомобильдерге берері hem şu ayok institutta yaş kadrlar değilse bitindir. İnstitutunu bitirgenler demeye biz her bir jaykını, mine min 8 institutta okudum, 8 institutta biz uçkuzda işledik jaykını. Kim traktorda işledik, kim maşinada işledik, kim suqada işledik, mine şu işledik. Hem jartı yıl biz praktik olarak kalkuzda yazdan alıp, küzge xatlı mine bütün sistemin avram. Rüstem Nurgayış injinini de okudu, mine kakas biz paralelini okudur. Ol alar Volgograd'da traktorun zavutta işledikleri ne praktikada hem Kirovski, Leningrad'da traktorun zavutta işleri. Ele şunadan kolaylı jaykını suretlerden kombaynlar da işleri mekanikler. Mene şulay, şulay hazırlılar. Hemine her bir kişiye yaş ne kilse, yaş ne kilse. Alğa ustazlar bilgilenedir ya ustazlar. Mene iletir işin yaşlarını dışından ayıttı. Mene ustazlar bilgilenedir. Daha ele mene jidekçiler bulup hazırlar işim. Mene agronom miyim? Mene jiberdiler. Altayga okurga jidekçiler hazırlar. Hem Ulnini kursuna bitirgeç. Mene jiberdiler gigant savkuzuna şallığa. Anda Gerusastur'dayı ne jidekçi. Şunun canına bir adına ezik korab al nişik işli nişik bilgisayar ben nişik zemler şoy ilerleyiş şoy iletiler iyi. Ulahta uşilişler teknikumlar tulup tradır iyi. Hem alanın barsında mektepten de uşilişlerden de zavutlar kab şehirde zavutlar kabzirler iyi. Hep vitalot niye hep niye ayoyasın hep lubuy zavut kabine şoy abzir kursetip alanı iletip takar mekteplerde takar insanlıklar var iyi. Meşvay iyi. Meşuşuna kaytarğa gerek. Rahmet Kamilis Xaç, həminə Alabuğa rayonuna kilgəndə bizim Alabuğa maxsus iqtisadi zonası var. O bizim respublikadagı ən zor zona deyə bilərdim mən. Həm Rusiyadagı ən uğurlu işləb gəlişə neçə kadrlarla cəlb edəsiz? Hazırki vaxtda studentlar üçün, yaşlar üçün şartlar tudurğa kerak. Həm indi birincidən başqa şəhərdən kilgən studentlar üçün Теге куя студент шул яши, нишек нинди шартларда, ул әтиене ишендә бик мөһим. Һәм инде хәзерге вакытта безнең Алабуга политех дигән мәгариф үзәге эшләп килә. Шунда студентлар безнең ярты көн укый, ярты көн эшли, тәҗрибә дә ала, белем дә ала. Һәм инде хезмәт хакы бик начар булмаган, бик яхшы хезмәт хакын алып Şunday, şulay yaşap kilele. Sizde kadrlar kıtlığı var mı? Bizden, ayı, kadrlar jitmi. Ama ol bütün Rusya'da hazır vakitte elbette. Hem indi bugünkü kende bu yıl anı tiz vakitte yasab bulmay. Kilesi 5-10 yıl işinde nersa bulaşak diye biz uylarga tiyer. Hem indi şul yaş kadrlar tecrübe alıp işli ki teşekler. Mesela bizden 52 rezident işli şul maksus iktisadi zonada. Hem şul studentlar, şul rezidentlar da işli. Hem indi uki, hem kilesi vakitler şul bütün zavodlarda kadrlar jitadip.
ümitlenip kalabız. Yana format. Şenliğin biz indi kabul ettik, indi stud atıraklarını jelib ettik. Biz hem indi dersten de mene ol maksus iqtisadi zonağa bizden 1000'e yakın student geldi. Bir neşe tibaklardan Tatarstan'dan ana da tügül. Hem indi kubisi ondağı ışını kürüp, formatını kürüp, hem indi birinci zarplatınlarını alıp, onlar indi üzerinin oku formatlarını da özgertdiler. O işinden za o işinığa kuşup da kalışılar buldu bizden. Hem indi biz hazır mene ol praktikini dersten de olğa taba başka предприятияларға da kullanırga deyip hazır mene işinlik alıp barabız. Kamaz bilen de şulayık sileşebiz. Zilin Adolski dağı zavutlar bilen de indi sileşuler kengeşmeler alıp barabız hazır. Rahmet sizge. Hem mene bu kadrlar ilk ülen proyekti negizinde bizden yuvarı oku yurtların, şulayık orta hüneri oku yurtlarının tulay tırakların, oku korpusların tüzüklendirü planlaştırıla. Alaygına da tutuklu. Hem mene işteligin küşeytü planlaştırıla. Mene Soba Agrar Külliyeti direktörü Uran Basarı. Mene biz bile biz uzgan yıl sizde yana tulay tırak aşıldı. O şundi kunakhanaga tin diyer idim min. Mene şundi şartlar bulu o studentlarına kubrek jeli bitirge mümkinlik aşama. Tamir kutkaylı kişiler. Dürüstten de indi. Uzgan yıl bizge tulay tırak aşıldı bizde. Mene studentlardan ayırmalı bularak eteniler kubrek kütüldü. Çünkü onlar bütün bu balalarını çağırıp jibereler. Şimdi mümkünlük anda, bütün nese, bütün mümkünlük buldurulgan mı deyip iteler indi. Alay gana tögül, bizim özübizden agrokülüyetten misal kettirgen de indi, bizim özübizden 46 prostitüent gana, o bizim rayondan. Yaqılganları bizden yakın tere Respublika, Respublika tögül, ala bizden Rossiya, yakın tere Rossiya regionlarına, hatta bizden yakın tere şitillerden de okuşu studentler var. Alara bütün sünede tulay tırak kerek. Bizge tulay tırak bile bizden adıra kıtkırtlı ay. İski tulay tırak bizden hazırge, taleplerge jawap bermeydi. Şu ayında bizge uzgan yılında indi Respublika jetekşilige yerdeminde indi. Alarga Şankungulden studentlar isiminden, kalli eteni dersinden bizde rahmet etesi kile. Bizge indi tulay tırak boldırıldı. Bu tulay tırak bile bizden studentlarına kullanmaydı. Bizden Respublika'da, rayonda bir kub yarışlar ütabetinde bizden. Аларга да биздин биз күсөртөбүз. Анда кунаалар инде хам тулай турак ата-аналарын биринчиден окуу йурттарын сойлаганда биринчи алар билишелер инде мүмкүнчүлүк бар, турууга мүмкүнчүлүк барбы? Инде мүмкүнчүлүктөр булдурулган окуу йуртунда анан соңрайында алар өздөрүн балаларын шунда бириге ризалык берелер инде. Хәмра бу безнең тулай торак, яңа тулай торак булдыру, булу, ул инде безгә бик зур мөмкинлек бирде. Алай гына түгел инде безнең 19-нчы елда бит инде яңа учебный корпуста тапшырылганы. Хәзер бит инде безгә тормышта кирәк белем специалистлар. Аларны булдырырга ул безгә бик зур ярдәм итә. Rahmat. Emne Bua veterinar texnikumunda neşek tulay turak meselesi, korpuslar meselesi. Emne sizge, siz bu ilk ulan proyektka ümitiniz nindi? Hayırlı kişiler. Isem siz şınapta bugünkinde kadrlar meselesi, bu büyük mühim meselelerden birisi. Bizim danlıklı %5 yıllık Bua veterinar texnikumu var. Onda büyük küp bilgisler terbiyelene. Emne şunsunda etirek gerek. Әлеге техникум тегәләүчеләрнең 95% үз эшләре буенча хезмәтләрен дәвам итәләр. Әйтерсез 5% кая киткән дип. 5% дигәтләребез бүген көндә илле без алдыда булган бурычларын үтәләр. Ул менә бүгенге очрашуда хәл ителгән менә күтәрелгән проблемалар да безнең өлешебез булыр дип уйлыйм. Һәм менә бик дөрес фикерләр әйтелде. Кадрлар мәсьәләсенә килгәндә Yaş gayrilerini tıraklı itü de. Mene bizim bu arayınında hakimiyetinin 5 yıllık programısı var. Elik bitinde 5 yıllık programlar var idi. Bizim hakimiyet başlığı 5 yıllık şunda program buldurdu. Ağılda 35 yaş keşi yaşayan yaş gayrilerini tıraklı itü. Hem bugünkinde anda 14 gayrile şiratta tıraydı. Bu yıl mına ağındağı yılının 2 ayında 4 gayrile tıraklı buldu. Hem şulay ауыл жерлерін не ярдәм итү, анда яшәүче яш гаиләләрне тораклы итү мәсьәләсе дә уңай гына хәл ителә. Менә үткән әлеге программа нигезендә безнең районнан 4 гаилә торса, менә үткән көндә генә 2 гаилә тораклы булды. Әгәр дә мондый программалар эшләнгән булса,
Elbette bana bir rayon yetekçiliği de hayli telmeyen bulur idi. Hem şimdi kadrolar meselesine kilgene. Tam bir temel elikli biz bu konuda dris fikirler etildi. Mekteplerde traktörçiler, şoförler, ezdirler kursları var idi. Yer yigitlerimiz, kızlarımız, tegüşçi, hem pişkişçi, hem avtomobil, traktör yutuşçu bulup şevaydılar. Bugünkünde bitinsiyle traktör eğitik akademik de, profesör de bulur maske mümkün. Ama kadrolarını Әзірлерге керек ештен. Рахмет. Мен кадрлар белән Россия яшьләре ил күләм проектлар берсе-берсенә йөреп бара. Һәм менә Россия яшьләре ил күләм проектына килгәндә, Айгүл Азатовна, нәрсә көтәсез? Менә бу ил күләм проекты илан ителде, әле ул киләсе елдан гына гамәлгә ашырыла башлаячак. Менә ничек? Дөрестән дә бу ике националь проект алар бер-берсе белән тыгыз бәйле, чөнки яшьләр белән эшләгәндә без шулай ук инде аларны мәктәптән башлап инде профессионал ориентацияга юнәлтергә тырышабыз. Чөнки күп кенә студентлар алар да дөрестән дә вузга кергәч үзләре турында уйлый башлыйлар, үзләренең киләчәкләре турында. Минем профессиям бу, нинди профессия? Һәм инде монда дөрестән дә менә мин әле алданрак та әйтеп узган идем, студент отрядлар аларга булыша. Шулай ук без менә алтын Әлем конкурсы да бар, менә журналистлар турында инде сөйләшә башлагач, без инде төрле чаралар уздырып, яшьләргә үзләрен табырга булышабыз. Һәм инде дөрестән дә менә безнең президентыбыз үзенең юлламасында националь проект булачак дигәч, без инде бик куандык, чөнки безнең өчен ул нәрсәсе белән мөһим. Без инде бүгенге көндә үк тәкъдимнәрне әзерлибез, чөнки аларны инде федераль органнарга да, безнең парламентка да җибәрергә кирәк булачак, үзебезнең депутатларга да безнең мәнфәгатьләрне кайгырсын өчен. Чөнки федераль дәрәҗәдә Әгәр дә яшьләр турында инде шулай ук яшь гаиләләр кебек, кадрлар кебек кайгырта башласалар, бу инде әлбәттә яшьләр өчен әйбәт булачак. Күп кенә димәк, шундый локаль проектларны, димәк, без тагын да арттырып, анда күбрәк яшьләр катнаша алачак дигән сүз инде бүгенге көндә. Әйе, рәхмәт сезгә. Менә ил күләм проектларга өмет зур. Киләсе 6 елда, 2030 елга кадәр алар безнең тормышыбызны, көн күрешебезне тагын да уңайлатырлар дигән ышаныч һәм өмет белән яшибез. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз. Кунакка килгән Сибгатовлар гаиләсенә һәм барлык тапшыруда катнашучыларга бик зур рәхмәт әйтәм. Киләсе очрашуларга кадәр.